татар бистәсендә мәрҗәнигә куябыз дип һәйкәл шундый карар да бар иде, тәки куймадылар. Нигә куймаганнар икән, мин аңар бик аптырыйм. Аның макеты да бөтенсе әзер иде. Шуңар анда инде ул бик урынлы. Мәрҗәни мәчете шунда ул инде бик шәхес безнең. Аңар гомумән кирәк иде. Әбит патшага куйырга була, аның бердән-бер инде татар кабул иткән патша. Менә бөтен патшаларны караса, Әбит патшаны инде хөрмәт итәләр. Халык та шулай. Шуңар Әбит патша дип тә инде уңай фикерле халык тора. Аның сәбәбе бар, ул бит инде исламны безгә кайтарды. Аны тыярга тырыштылар, Петрдан башлап, анан Павел Кытышкыч, Елизавета инде указлар кабул итеп теге изә башладылар мусульманларны, Әбит патша кайтарды. Мәчетләрне ачтылар, инде беренче мәчетләр безнең Әтнәдән менә анда барып, алар петиция белән шул инде беренче мәчет Әтнә районында ачылды. Патша лаек димәкме? Һәйкәл куярга лаек. Әйе. Миңа калса әйе. Нәрсәдер ниндидер татарга зыян китергән аны юк. Ләкин мин мәсәлән үзем аны куяр идем Бишбалта. Мен каршы килергә куркам да, ризалыгым да юк шикелле. Каршы килергә дә куркам. Чөнки мәчет салырга рөхсәт биргәчтән аны ул кеше бик яхшы булган. Әмма ләкин хәзерге көндә безнең галимнәребезнең Шиһабетдин Мәрҗәнинең ташы да каядыр югалды. Аннан соң музей буш тора. Шиһабетдин Мәрҗәнигә музей ачу хакында күп сүз бара. Алар әмми беренче чиратта мин уйлыйм, үзебезнең галимнәрне, үзебезнең шәхесләрне хөрмәтләп, Екатерина Әбит патшабызга һәйкәл куймасак та, аны искә алып дога кылырга кирәк. Менимчә, рәсми каякылырга кирәк. Ул һәйкәлне. Менә кайымны сөйләп урамы башлый. Сез гомумән каршы түгел андый һәйкәлгә. Ул лаек дип саныйсыз. Натурган бу. Менә Петр Первого сәүгә ярар. Чөнки ул бик зарарчы татар халкына. Мәсәлән, Мәрҗәнигә һәйкәл юк диләр. Сөембикә, Ханбикәгә бәлкем һәйкәл әйбәт булыр иде диләр. Тагын тарихи шәхесләр бик күп. Ник нәкъ Екатерина Әбит патшага бәлкем башка лаеклырак кешеләр бардыр дигән фикерләр әйтелә. Сез ничек уйлыйсыз? Бармы лаеклырак кешеләр? Шәхесләр. Күптән инде бер 20 ел узгандыр, мен проект бар иде. Шиһабетдин Мәрҗәнигә куярга һәйкәл. Аны Бакыр мәчете эшләгән, аны бирстем. Бик матур гына, бик шәфшләнгән. Монда шулай сүзалар, татарлар, бик матур итеп базына кыйып куярга буладыр. Мәрҗәни урамында. Аннар безнең Юнусов дигән бакча бар. Шунда да куярга булады. Бу кемгә куярга булады? Безнең Сөембикә инде Кремльдә куярга кирәк.